Чираттагы котлау хатыбыз Самара өлкәсе Тольятти шәһәренә оча. Бүген үзенең яшьлек таңында килгән 30 яшьлек юбилеен Иске Мостяк авылында туып үскән Туктаров Илдус Расимович каршылый. Аны әлеге юбилей тантанасы белән әнисе Рәйсә, әтисе Расим, хатыны Динара, кызы Диана, улы Динар, кайнанасы Зәйтүнә, кайнатасы Дамир һәм сеңеле Юлия котлыйлар. Улыбыз Илдус, син безнең тормышыбызга сафлык, ышаныч, бәхет алып килдең. Матур язда, табигать уяна башлаган чорда үзеңнең җиһанга килүеңне белдереп, дөньяга аваз салдың. Без дөньяга сине китердек май айының язгы таңында. Исем куштык сиңа, тел ачтырдык, җыр җырладык бишек янында. Бүген синең юбилеең да килеп җиткән. Сиңа улыбыз 30 яшь. Син ярдәмчел, ышанычлы ул булып үстең. Хәзер дә син балабыз, безнең таянычыбыз, терәгебез. Безнең өчен гел борчылып, бар туганнарыңны гел кайгыртып яшисең. Авырасак, гел яныбызда булырга тырышасың. Ярдәмең кирәксә, очып килеп җитәсең. Шундый йомшак күңелле улыбыз булганга, без бик бәхетле ата-ана. Алга табада безгә синең һәр адымыңа сыкланып, синең белән горурланып яшәргә язсын. Балаларның булган бәхете аналарның йөрәк түреннән. Бу тормышка булган ышаныч аталарның изге сүзеннән. Гомер сукмагыннан үткән чакта сикәлтәсез булсын барыр юлың. Хезмәтеңә күрә хөрмәт белән түрдә булсын һәр чак синең урын. Кадерлем, яраткан тормыш иптәшем, синең белән мин чын мәгънәсендә хатын-кыз бәхетенең нинди булуын аңладым. Олы рәхмәт сиңа. Аллаһы берүк безнең бәхетебезне күпсенмәсен иде. Әле бик озак еллар иминлектә, һәр туар таңга сөенеп яшәргә насыйп булсын иде. Бүгенге көн бүләк итсен сиңа күңелләрдән җылы нурларны. Озын гомер, саулык бирсен Ходай. Насыйп итсен имин елларны. Әткәебез, сөеклебез, котлы булсын туган көннәрең. Елларыңа гөлләр сибелсен. Назлап искән яз җилләре сиңа бәхет, шатлык кына китерсен. Кадерле юбиляр, киләчәктә дә хатыныгыз белән тәүге хисләрегезне тапламыйча, берегез өчен берегез җан атып, хөрмәт итеп яшәргә, тигез мәхәббәттә туган сөекле балаларыгызның чын кеше булып үсүенә ышанып, гомер итәргә язсын иде. Ә хәзер якыннарыгызның музыкаль бүләген рәхим итеп тыңлагыз.